Мен менен белән спор итүне, һәм нәрсәдер доказывать итүләр миңа. Синеңчә булсын бөтенесе дә. Мен мишне диләр шулай сахнага менәләр. Битеңдән генә тып карыйм әле дип. Мен 3 килолык 143 кило идем. Хәзер күпме? 112. Хәзер бит 30 яшьлек Вадимга мен әйтәрем, Вадим, яшәр өчен генә аша өчен яшәмә дип. Ай, ди кызы. Мин аны кеше янда Нәрсә күрсәтә дип торам, әйтәм, җырлап җибәрәм. Сөйләшкәннәр сайын сүзләрем арта. Аеруча жаннармы шул ай жарата. Әмінда Доминант септаккордлар. Вадим қоя кири білектің сен. Утыз, 40, 50. Кызлар, бүгенге кунагыбыз килдер алдыннан уйлап утырам әле, безнең уңышка алып килгән уңышсызлыклар үзебезнең бармы соң шундый. Менә ки ул вакытында, чөнки хатын-кызның шундый опция бар име, без онытабыз аны. Онытам, мин белмәй хәр искә төшерә алмыйм. Уңышсызлыклар, начар ситуациялар, без аларны онытабыз. Гәрчә уңышка безне һәр вакытта ниндидер уңышсызлыклар алып килсә дә, менә без гомумән уңышлы кешене әйтәләр бит, ул бер уңышсызлыктан икенче уңышсызлыкка энтузиазмны югалтмыйча хәрәкәт итә дип. Хәзер шундый сорау бирдең дә уйланып киттем, үземдәге нәрсә бар исең әле. Каршы төшүчеләр күбәя инде, яратмаучылар бар ие. Просто кешенең теге җененә ярамыйсың, и шуның белән менә каршы төшәләр ие, юлга аркылы таяктагылар тәгәрмәшкә дип әйтәләр бит инде. Шундый кешеләр бик күп булды инде, булай алай юк дип әйтмәсә мине нидер авыр. Белмим, онытылып та бара, һәм мин җайлы кабул итәм ситуацияларны. Җиңелрәк. Отпускаем шуны миналарны. Барып чыкмасам, менә син мәсәлән планлаштырасың, өметләреңне баглыйсың нәрсәгәдер, ул барып чыкмый мәсәлән анда. Юк, минем алай да биргән юк. Минем анда теге целләр куеп тагын алга таба иткәнем юк. Булса була, булмаса булмый. Укырга кергәндә дә менә мәсәлән, әгәр дә институт культурага дип иттем, мин бардым. Киралсам керәм, киралмасам әйтәм поварга керәм менә бер колледжга дип. Бүтән кирдем инде. Иң беренче, иң күп баллар белән мин җыеп әле мин просто так кергәнме, калганнар акча түләгән булганнар икән, тобырсына. Инде алайса, уңышсызлык түгел бу. Нинди поварны югалттык без, Зөлфия? Юк, инде бик матур артистка. Венера минем нәрсә, мин истә калмый бит минем уңышсызлык нәрсә. Мине беренче мәхәббәтем ташлады. И минем өчен ул шундый зур кайгы иде. Кайгы дип инде бик каты борчылдым мин. Мен әйтәм, ни өчен шулай мине, ничек мин, нәрсә, ничек. Аннары бөтенесе тоташты. Ничектер матур, нигә. Әйтәм, менә ни өчен кирәк булган икән. Үзеңнең Теле опыты. матур, әйбәт кешене табыр өчен. Уку буенча бәхетле була алмас идем бер кайчан да ул кеше белән. Син хәзер моны Мин аңлыйсың. аны аңлыйм хәзер, Мин аның белән точно бәхетле идем. Бәлки син халык артисты да булмас идең аның белән. Бәлки шулайдыр да. Бәлки шул ситуация булганга син халык артисты булгансыңдыр, Зөлфия. Менә шулай ди, что имештер ул минем укытучым булган. Үзе әйтә шулай дип. Шулай дип. Эй, майма. Үзе 2 тапкыр аерылган. Может, 2-гә дә түгелдер, может, күбрәктер дә. Опыт җыябы әле. Уңышсызлыклар ул бит инде безнең тормышның гомумән проектны башлаган вакытта да башта ниндер курку бар иде, теге барып чыгырмы, барып чыкмасмы. Мин хәзер генә өйрәнәм, барып чыкмаса, мине хәтта ирем өйрәтә шуңа. Син беләчәксең. Димәк, булай бармый. Димәк, булай кызык түгел. Нурбек ялгышмасам әйткән иде, бер юл белән барасың да, аны буенча барырга кирәк. Тупикка кадәр. Тупик булса борыласың да аңлыйсың. Димәк, бу юлга безгә барырга кирәк түгел дип борыласың да, икенче юлга китәсең. Дөрес. Менә ничек шушы энтузиазмны югалтмаска кирәк? Ничек шушы уңышка ирешкәнче? Гафу ит, бүлдердем сүзеңне, име? Уйламаска кирәк. Буламы тупик алда, булмыймы? Лишний раз. Процесска бирелергә кирәк дип уйлыйм мин. Уйламаска, ни өчен эшлим мин? Менә шушы нәтиҗә өчен эшлим мин. Алайса ул бәхетле юл түгел. Барбер тормыш ул, әйтәләр бит ул, барбер теге не цель, а
Өзінің Самурайның нет цели, есть только путь. Менә утырабыз рәхәт. Әйе. Не сөйләшәбез, менә Сагыныш бөтенесе матур. чабыз, Күзләр күчкән матур картинка саен. күрәйме, колаклар рәхәт сүзләр ишетә. матур Без үзебез матур. киінеміз, киінеміз. Кешеләр Нәрсә нинди матур язган шул кешеләр була. утыра. Шул. Менә бөтен Аллага булган. шөкер. Һәм шундый кызык бизәнү дигәннән бу ясалмалык дөньясы без бит инде тапшыруда шундый ихлас булырга тырышабыз һәм кешеләрне чакырабыз һәм шуңа тартабыз һәм кешеләр әзер булмаган, теге моңа әзер булып килмәсәләр дә безнең шушы атмосфераны аңлап ничектер ачылалар име кебек миңа ничек белемсез тоелмысмы юкмы бит дөнья безгә башка әйбер тәкъдим итә кебек бөтен кеше тагы да яхшырак булырга тырыша үзе түгел менә яхшырак копиясы булырга тырыша кебек бүгенге геройбыз миңа калса ул бер дә Үч утырып хатын кыз арасында ачылып бетәр. трендларга бирешми миңа калса ул бөтенләй дә Гади кеше. гади Гади генә. Талантлы. Гади микән. Ә Безгә гади ошай микән тоела, ул? шул гади дә түгелдер. Кара ул гади Беләбез, түгел, хәзер беләбез. Аңлагызча, сез татар хатын кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. Минем уң як фәрештәм ул Гүзәлия Хөснетдинова. Кышлыгалы биюче, Блогер. блогер һәм сул як фәрештәм Зөлфия Вәлиева, Татарстанның халык артисты. Һәм Һәм искиткеч. Без сине бик яратабыз, Венера. Венера. Аитова. Бер-беребезне мактамасак кем мактап? 30, 40, 50 без башлыйбыз. 30, 40, 50. Авторы Годовикова Казанның авиатөзелеш районында урнашкан балалары булган гаиләләр өчен үрнәк йорт. Нибары 169 күрше һәм уен мәйданчыклары булган зур яшел ишек алды. Башлангыч түләү 1,8 миллион башлана. Авторлар төзелеш компаниясе уңайлы тормыш өчен кулай фатирлар. 30, 40, 50. Сез татар хатын кызлары өчен беренче подкаст карыйсыз. 30 Гүзәлия, 50 Зөлфия, 40 Венера. Һәм бүгенге безнең кунагыбыз, без аны шул кадәр көттек, сез белсәгез, Татарстанның халык артисты күп балалы әти иде әле ул. Вадим Захаров! Бөтенләй йоклап булса ярый инде Ходай. Хуш килдең, Вадим. Ничек хәлләр? Шакырган җиргә барганга тырышам инде мин вакыт булганда. Ничек сиңа мондай хатын кызлар янына шул кадәр теге оясына килергә куркыныч булмадымы? Узак уйладыңмы? Мин уйлап торырга яратып торган кеше түгел. Уйламыйча. Или бар, или юк. Рәхмәт, Вадим. Әйе дигән сүзең өчен. Бер генә интервью бирәсең бит инде журналистканда бер генә. Шуны уйлап алдым үземдә, мен әйтәм, булар монда шоу битмәде. Күп бит булар. Ну, монда безнең подкаст форматында без үзебезнең тәҗрибә белән дә бүлешәбез. Бу монда утырып сиңа монда сораулар гына яудыралар түгел. Без үзара шундый ихлас, теләктәшлек мәйданы дип кабул итерсең. Вадим, син бит социаль челтәрләрдә мин элек хәтерлим, син Вадим офигенный идең. Вадим офигенный идең син. Син ничек ул чыннан да дөрес бит. Ничек килеп чыкты бу? Мин башта бөтен кешедә бит ни язылган, официал дип язып куйган. Әйе. Мин керәшем бит инде, биттән соң башың эшләмәде әле. Мин турнасыз бара, бөтен керәшем турында түгел. Юк, нишләп, Вадим? Әйтеп куйган Вадим. шуны. Булган төрле ситуация. Официал да официал. Бер шулай уйлап утырам да, карап утырам да, мен әйтәм. Мин не официал? Әйтәм әйдә, офигенный булсын әле. Күрәле үзе уйлаган. Мин әле кемдер куштым, әйтәм шундый кушамат. Вадим, еш ишетәсең үзең турында офигенный дигән сүз. Ну, син чыннан да офигенный сүз дә әйтеп булмый. Татарча сүзе барманың кызлар? Офигенный. Искитмәшинский. Китмәле ул вообще меня Ну, бөтен кешегә дә ярап итеп булмый бит инде, барыбер да теге. Ну, шулай да. Болай теге яратмыйбыз, дип әйтүче кеше юк инде. Кем белгән инде. Син шуны Ансыр әйтмәсләр инде ул. Күрәле. Мишне диләр шулай сәхнәгә менәләр. Битеңдән генә тып карыйм әле дип шулай. Вадим, күрәле, менә ни өчен син белән нинди генә сүз сөйләсәң дә гел елмаеп сине тыңлыйсың, нишләптер көләсе килә, нишләп улай. Нинди энергия синең ишеңдә, нәрсә йөртәсең син, әйт әле, пожалуйста. Ул бит инде үзеннән шулай килеп чыган. Менә карагыз, менә гел елмаясы килә. Мин бит аны
Шулай булсын әлі деп düşünemeyim. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм. Кызлар, минемчә, ул барысы да гаиләдән башлана. Чөнки гаиләдә ни күрсәң, димәк, өйдә дә шундый еш елмайганнар, көлгәннәр, Позитив, да, шундый шундый булган. мөхиттә үскән кеше генә шушындый нурлы булырга мөмкин. Вадим, Вадим, без бүген шундый темага сөйләшәбез. Менә бәхеткә урап килгән юллар, менә уңай уңышка алып килгән уңышсызлыклар хакында да кызлар белән без менә тапшыру алдында сөйләшеп алдык. Синең дә булдымы шундый ситуациялар? Мин гомумән уйлыйдым әле сине шулай теге син шундый җиңел кеше, гади кеше, менә ничектер тавышың бар, үзеннән үзе шулай килеп чыккансың дип уйлыйдым. Син бит 5 яшьтән алып, әкрен генә ныклы адымнар белән сәхнәгә менгәнсең икән. Минем ул сәхнәгә килү бик тә җайлы булды дип әйтә алмыйм. Мин катлаулы булды ул Нәсиләр җиллар. шуларның барысында. Урау юллар булды Мин сиңа. аның турында 100 мәртәбә сөйләгән булды инде. Ул кызык та түгелдер инде. Юк, Ә ул. нинди Бездә сөйләмәдек. уңышсызлыклар? Әйдә уңышсызлыкларын әйт әле. Менә нинди уңышсызлыклар алып килде сине? Уратты бераз менә шушы юлдан. Мәктәпне тәмамлагач, мине әти алып китте Казанга. Җырчы буласы килә башта. Конкурсларда катнашып йөридек бит инде мәктәптә. Кызык бит инде. Башта анда район сәхнәсендә җырлыйсы килә аннары. Шулай укырга керү теләге бар иде инде минем кичкәнәдән телевизордан артистларны карап. Шулыңрак шикелле буласы килеп теләге зур иде. Алып киттеләр мине Казанга, мине тыңлаттылар бер опера җырчысына, мен исемен хәтерләмим кем икән. Бу укытучы, бу җырчы инде миңа әйтте, музыка училищесына укырга керергә кирәк дип. Минем шул вакытта инде күңелгә аңлаттылар инде. Төп базаны, төп белемне музыка буенча син аласың килсә, только музыка Казан музыка училищесына укырга кирәк. Анда синең белән менә шулай иттереп өйрәнеп утыралар, һәрбер нотаны, һәрбер солфеджиоларны, бөтен бөтенесен. Үзенең математикасы, үзенең геометриясе өчен музыка. Шулай дип аңлатты инде бу. Әйтәм, ярар дип, ну эшкә барып бер нәрсә дип әйтим инде, шаман кирде дип әйтим инде. Нишеп училище? Училище дигән сүз мине бик каты Без кергәндә шулай дип, бөтен кеше югары уку йортын эзли. Безнең авылда бөтен классташлар, яшьтәшләр институтларга, университетларга укыр, һәм монда училище. Мен иң беренче шул колакка кирип калдым, әйтәм, мин кайткач, миннән берәрсе сораса, кая укырга кирдең дисәм, әйтәм, училище. Оят. Оят шикелле тоелды. Шикел тоелды сиңа гына ул вакытта. Хәзер инде аңлыйсыңдыр аны. Хәзерге башым булсамы, менә мин инде ярар, мине күндерделәр, училищега алып кирделәр инде, мине шул хәтле каршы алдылар анда укытучылар, мин экзаменга алып килдем инде. Без анда бик күп кеше укырга керергә документлар тапшырган идек. Һәм мин һаман да хәтердә, мине экзаменга кирип киттем мин инде анда бер халык җырчылары кирәк, бер элекеге композитор әсәрен башкарырга кирәк инде. Мине шул хәтле берсе елмайып торып җибәрдем кире, мин һаман хәтердә. Берсе турды да, какой красивый мальчик ты. Һаман да приятно дигән. Как он улыбается, инде берсе әйтә инде. Үзем калтыр-калтыр киләм, җырладым да инде. Как красиво поет. 100% поступит, да, дип калдылар инде булар мичә киткәндә инде. Мин чыктым да герой бит инде, әйтәм, мин сам. Комплиментлар ясадылар. Шул бу домине укырга алдылар зорлап, мин рәхмәт дигән. Мин укып йөри Уңышлыгына бар әле. Уңышлы пока. Хәзер күне калганнар инде өстән генә моны сөйләсәң китап итеп язалар. Мин шушы арада сөйли башладым үземнең диктофоныма шушы хәлләрне кичкенәдән балачактан. Бәлки мәтән бер zaman китап итеп теге чыгарга булыр дип инде. Җыл ахырында, ну мин дөресен әйткәндә, нишәп укымадыңмы соң син? Миңа экзамен куймадылар вокалдан. Вокал бит инде ул специальность. Аны экзамен куймасалар, сен дә укып йөрүнең мәгънәсе юк дигән сүз инде. Сез иҗат кешеләр, мин үземне ничектер үземнең яшьтәшләрдән беразрак өстенрәк итеп күрдем микән дип уйлыйм инде. Хәзер ул мөмкин дип башка. Мин аны башта алай дип уйламаганмындыр инде. Менә шул училище дигән сүз булды микән инде. Үземнең дә гаебем бардыр. Миңа экзамен куймадылар. Үсеш юк егеттә диделәр дә, яңадан беренче курска кире калдырдылар. Бәттә. Шуннан. Миннән бөтенесе көлә бит инде. Монда инде теге авылдашлар алдында миңа оят инде ул вакытта да. Гомер буй җырлап йөргән кеше конкурсларда. Шуңа күрә беренче үсеш юк диделәр, әйтәм, беренче курс.
Одногруппниклардағы битинде хакөлелер. Икенче елны килем. Шулук дәрес, шулук әйбер, шулук. Бүтін былтырғы айын шул құлақта бүтін шулық міне бір әйбір енді. Одногруппниклар ғана икенче. Ешрек. Ярар тағын шулай йөри тұрғаш, тағын бір жыл узып кетті. Менен анда вокал оқытушысы да отказываться еткән иде инде. Анар икенче оқытушыга бирделәр инде. Мен күз алдыма да китерә алмыйм. Эшләдең соң син шуның хәтле. Вообще җырлый белмәдең что ли? Булган тавыш белән. Җырлый белүдә түгел, анда бит әле дөрес итеп җырларга кирәк. Юк, итальянча ариялар өйрәнә алмадыңмы син? Авызыңны дөрес иттереп аш, сулышыңны былай иттереп алмый. Мен бит аны уйладым, киләм дә, кулга микрофон тутам да, сәхнәгә чыгам да, халык алдына җырларга өйрәтәләр безне дип килгән кеше мин авылдан. Монда доминация аккордлар Вадим коя кирип электиң син. Доминант. Анда сың, анда бер бүлмәдән гитарда уйныйлар, берсендә баян тавышы, берсендә опера кычкыралар, берсендә скрипка, анда үлеш. Коя кирип электиң син дип, шундый вакыт булды мен. Икенче елны әйтеп кәймчә тагын бер жыл узып китте. Бу жылы отчисляем. Нәрсә булган соң анда шул Сольфеджийларын бирә алмый. Вокалдан экзамен коймыйлар миңа. Минем сольфеджийлар бирелгән, узган елдан калганны күчереп кенә куялар бит. Миңа вокалдан экзамен коймыйлар. Юк, син әсәрнең сүзләрен ятлый алмыйсың что ли? Җырладым, мин экзамен бирдем. Нинди җыр иде? Мәсәлән, Жойсыз да түгел инде ул җырлар. Ул Нинди мәсәлән? миңа анда әле мин хәтерлим, дәрескә килмәде ул шул дәресләргә дип. Концертмейстер уйнамады. Даже мин акапельный җырладым әле. Син дәресләргә йөрмәгәнсең. Ну әйтәм бит булды дип, андый хәбидә дәресләргә. Әзерләнмәгән. Дәресләргә дә йөрмәдем дип әйтә алмыйм мин. Менә әзерләнүең шуның хәтле булды миндә. Концертмейстер белән күрешмәгәч булган инде анда хәлләр. Да. Тегесе иштә кеше булган инде. Короче, мине шулай иттереп кайтарып җибәрделәр. Авылга. Училищеда узалган. Әле бер укытучы әйтте, кызганыч каршы исән түгел инде, борылып ятсын. Әтиң белән кайтып урманга утын кис. Синдән җырчы чыкмый, бүтән төрле профессия сайла энем дип, аркадан сөеп, матурга чыгарып җибәрделәр. Чыксам да әти килгән. Әти килеп җиткән. Малай, мәйтәм, кашыны уйлап чыгып барам, кулда документ. Нинди 2 хисләр? ел мәйтәм балаңны 2 ел буена Бәрәңгеләр алып кил. чыгарып җибәрә, ыштан туздырырга. Музыка училищесына нәрсә икәнен аңладың инде син. Музыка училищесына мен Все, син анда һәр барасың килә. Мин хәзер кайтып киттек инде авылга. Авылга кайтып киттек, әти белән кайтып барабыз. Мин моны концертта да сөйләдем, 3нчы ел. Менә без ансы концертында Сез бу машинаны ишетмәгәнсездер, шуңа күрә Казанны чыгып барабызга. Әти әйтә менә монда ди компрессорны чыгып барабыз. Сул якта ветеринар институт бар ди. Әйдә бер елга кирип чык шунда ди, попути. Попути ди авылга кайтышты. Бу бит инде морально теге бик авыр әйбер бит. Нары ди бер ел кырсында ди. Оршада ни бар ди, пит колледж. Шунда кирип чык. Син күрәсең. Ул хәзер генә күрәс килгәндә. Ну ул бит трагедия инде. Анда ел исте, анда дәшергә ярамый. Суларга куркып Соларга куркып утырасың. кайтам. Чыккачта бер сүз әйтмәде. Юк инде нинди дәшү монда. Монда Әти дәшү. строгийма. Җитди кеше, я. Хәзер Оршада ярар ди, Оршада бер ел укып карарсың ди, укып алмасаң ана күрше Янил деген авылда трактор училищесы бар, шунда чыбык кырсың, хит права булыр тракторга дип техниканы өйрәнәсең ди. Дөрес әйткән. Мине шулай Мораль шулай дип кайтып менә ул 2005 елда булды инде, әле мин һаман менә 20 ел элек ул минем колак төбендә менә монда. Шулай итеп кайтып җиткәннәрне хәтерлим мин, ну аннан соң уже теге, ну мораль бик катылыкты инде. Ят, шуңа күрә мин хәзер Өметләрне акламаган битте кебек бит инде, все, малай кайтты, битте, ни. Булдыксыз. Булдырсыз кеше миннән дә бер, мин дөньяның бер биткән, мискин, беләйме, бәндәсенә әйләнеп калган кеше, все, битте минем өчен тормыш та. Ничә яшь син анда? 20? 2 ел, 17 елда килгән 19 яшь. 19 яшь. Хәзер жюри мин шулай, ну, минем әти үзенең техникалары инде, ул минем тырыш кеше, ул күрше авылда теге һәрбер техника үзенең капалка, сажалка, бәрәңгесенә пешәненә. Шунда бер өлкәнрәк эштәге апага бәрәңгеләр утыртып, бакчаларын сукалап шулай. И шуны сөйләгән. Шушы хәлне инде. Аның кызы Галия апа, Галия Харисовна Казанда ресторан директоры.
Білем, мен Аллам Валя рахмет. Харисовна. Золотая Біздің подкова. көрші ол қазір инде бүтін Валия апа бик сол танылған. уақытта инде шунда. Қазір қызым менә Борисның балайы белән шундай хәл булган, зинһар бу баланы кеше итәргә кирәк. Бу урамда йөрергә тиеш түгел дип, мине тагын алып киттеләр Казанга. Галия Харисовнага килеп кертте, Галия Харисовна каршы алды инде. Хәзер бит инде каяда булса ул вакытта әтидә төшенкелеккә бирелмәгән бит инде, әтиәни дә менә булмады моннан димәгән бит инде ул. Яны хәзер уйлыйм шулай. Авыр сүз дә әйтмәгән димәк, истә калыр иде авыр сүз әйткән булса. Онсысын ул сүзләрне эфирга әйтеп тормабыз. Караштан куркырлык инде монда, караштан. Менә Галия апа алып бар кабарды мине Венера Хатуновнага. Ганиевага Венера Хатунов мине тыңлады да. Ничек бу бала урамда йөрергә тиеш дип, экзаменга 3 көн калган иде. Мен тиз генә документларны тапшырдым да. Менә мин шулай иттереп жаңадан 3нче ел 1нче курска Институтка. Югары белемгә. Сразу шунда кирәсе калган име институтка. Дөрес кулга эләгү бит инде бу чынлыкта, Вадим. Мен нәрсә шулай кирәк булгандыр дип уйлыйм инде. Аннары теге җегет кешенең гомере 2 ел армиядә да уза дигән сүзләр дә кергән шикелле инде башка. Тегеләре Шулай менә мин бүгенге көндә Институт мәдәният һәм сәнгать университеты дип аталадыр инде ул без укыганда 5 ел буена укып чыктым инде мин. Бәлки теге искә төште менә теге тыңлауларга килдем дидем бит әле бер опережсына. Шулай әйткәне башта 4 ел ди училищеда укыйсың ди. Аннары 5 ел консерваториягә кире укыйсың ди. Әйтәм бу 9 ел була түгелме дип уйлап куйган идем. 7 елда бетте. 7 елда бетте. Biraz Yok Vadim, sen bit başından uq сезенгәнсең, училищега кирмәскә син. Ну, минеке булмаган инде. Ул мен әйтәм бит, ул минеке дөрес булмаган. кулга, дөрес остазга эләгергә кирәк бит. Менә Шунда бу язмыш. Шунда менә мин укыган елларда, инде мин 2005 елда яңадан Венера Хатуновага әйтәм, мин бүне килешеп искә алабыз инде. Хәтерлисеңме ди? Венера Хатуновна 2нче курста укып карыйсы килә ди. Юкамам шул материал бит ул 3 ел буе 1нче курс. Бүтән җирдә дә берек. Менә Венера Хатуновның гомумән ишеткәне бар, сине мактаган, матур сүзләрне бик күп әйткән ишеткәне бар. Менә син үзең аннан иң зур алган нинди сабак дип уйлыйсың? Менә Венера Хатуновны диюгә исеңә килеп төшә, нинди? Менә минем бит инде халык алдына чыгып таныласы килде име, җырлыйсы килде. Венера Хатуновга мин рәхмәтләнү өчен. Ул миңа киртәләр куймыйдыр, менә монда барма, монда җырлама, укырга кирәк. Ну әйтәдер инде, укырга кирәк дип. Ну тик шулай да укып кына мин без менә 26 кеше укырга кердек институтка. Без укып чыктык 21 кешеме, 9 кеше мин хәтерләмим, студент. Без сәхнәдә бүген Раяз, без одногруппник минем. И мин. 2 кеше, 20 20 кеше. Менә сиңа мә. Шулай. Бәлки Ринат Гыйләҗевне беләсез инде. Ринат Гыйләҗев ул институтта доцент иде. Хотя профессор булды. Менә сиңа мә. Карале Вадим, ул бит менә бер караганда, бәлки сине классик белем буенча китсәң, сине әзрәк теге ламай теләр бит, әзрәк ватерга туры килер иде. Бәлки сине үзгәртергә теләрләр иде. Шуны бәлки мин теләмәгәнмендер. Бу дөрес, Иттереп авызына ул син түгел бит инде, ул син түгел. Моннан бит авылга чыгып җырлай инде. Безнең авылга кайтып, эме? Нишләгән бу авызын бирүләр? Җиткәннәр булды. Бирешмәгәнсең син. Юк. Бәлки шул сынау иттереп, шул кирәк булгандыр менә. Кирәк, менә урау юллар, шулай бит. Менә шул мин уже 2нче курста укыганда минем беренче сольный концертны куйдым мин филармониядә. Мин таныштым Илфак Шихапов белән. Мин Илфак абыйга шул хәтле рәхмәтле. Ул мине үзе белән, мине сәхнәгә чыгаручы Илфак Шихапов. Мин шулай дип әйтәм әле бу җирдә дә. Илфак абый безгә сәхнә серләрен ул күп өйрәтте. Сәхнәгә чыгу, сәхнә серләрен түгел, сәхнә юлына сәхнәгә менү юлларын күрсәтүче Илфак Шихапов дип әйтәм мин. Анда мин генә түгел, анда Рифат Зарипов, Ризат Рамазановлар, Алмаз Мирзаянов, мин без күбик. Әле дә менә шулай искә алабыз, чыннан да. Менә шул беренче сорауыгызга җавап бирә алдыммы? Искиткеч булды, Вадим, рәхмәт бик зур. Карале, Вадим, мин менә хәтерлим, син бит инде сәхнәгә чыкканнан соң да син инде танылган идең. Вадим Захаров идең. Син чыкканда мин бер мәртәбә дә хәтерләмим, алкышларга күмелмәгән чагыңа. Хәтерләмим, булган микән андый чак, мин белмим. Менә
һәр вакытта син ничектер җылы кабул ителәр. Бер елмаясың син артыгын кыланмыйсың да кебек, шундый тиз кабул итте сине халык. Ну шул ук вакытта, вакыты белән син ничектер авыл хуҗалыгына куядыр тәрәзәләр эшләдеңме соң әле син бер арада. Булды инде Мине ул. ниндидер бер тапшыруда әле син хәтерлисеңме, килгән идең эшмәкәр буларак. Чакырган идек без сине. Нишләп йөрдең син? Бу бит инде һаман сине Сөйләсен теге әле. этәргән. Ничек килеп чыкты ул хәл? Менә мине шушы укыган вакытта ТНВ каналында бит тапшырулар барадыр. 7 йолдыз дигәнме? Ай. Ниндидер тапшыру. Бар иде, я. Хит-парад, ул бик гадел хит-парад ул вакытларда. Мен анда беренче урын алдым. Әнкәмашлар дигән җыр бу. Анда 2 көн концерт булды. Башта шул концертны гына телевизордан күрсәтәләр. И миндә шуны сәхнәдән кертми кул чаптылар миңа. Мин шуны истә калды. И теге менә концертны оештыручылар да була бит инде, төрле бәйрәм оештыручылар. И анда шулар мине күреп, игел чакыра башладылар инде. Менә шулай. Ул хәзер миннән сорыйлар, теге син күпме акча бирәдер инде менә, күпме акча тыгадыр инде үзеңә. Каян килсәң инде миндә ул вакытта акчаларны ягында. Менә шул мине күрә белгән кешеләргә мин чыннан да рәхмәтле ул вакытта. Бу аерым кешеләр. Аннары бер теге һаман нәрсәдер җитмәгән сыман институттан тәмамландым. Тормыш курып җибәрдем. Һаман теге җырлар яздырам инде. Бәлки үз өстендә эшләмидер. Ничектер булып чыкмаган шикелле була башлады теге. Мен әйтәм, нәрсә кирәк инде миңа туктап әйтәм, бүтән өлкәгә китеп карарга. Мосын инде диеп, аннары соң без дус малай белән шуны эшли башлады. Авылда эшмәкәрлек буенча. Аннары аның мен әйтәм, буны барыбер шушы мине сәхнә үзенә тартадыр инде теге. Шулай иттереп туда-сюда җыри, менә ничә ел? 16. 15 елмы, 15-16 ел менә шулай арлы-бирле җыруда булдым инде мин теге. Югыйсә, икенче курста инде син үзеңнең концертыңа куйган Ну мен булгансың. шуннан бирле мин Казанда 1 елны да куймыйча калмадым концертымны. Икешәр көндә куйган еллар бар иде. Син сәхнәгә чыкканда әлбәттә син аерылып тора идең бөтен башка кешедән. Бер кешегә ошамаган, бер кешегә ошарга тырышмаган, үзеннән әллә кем ясарга тырышмаган кеше бит инде син. Гомумән алганда без бу тапшыруга чакырга уйлашканда да кемне чакырабыз дип. Без менә уйлаштык. Хәзерге заманда менә бу ясалмалык заманында социаль челтәрләр, бөтен кеше үзеннән ничектер яхшырак күп ясарга тырыша. Ниндидер виртуаль өстәмә тормыш алып барган кебек. Анда ул бер төрле тормышта, бер төрле кеше бер төрле фасад тота, бер төрле яши һәм бөтенләй бер шундый үзгәрә. Ниндидер фильтрлар, маскалар нәрсәләр заманында син ничек шулай булып кала алдың? Һәм кыен биреләме сиңа? Миңа шаны үземдә шаны җитмәгән дип уйлыйм мин башта. Һаман теге бер җиргә барасың, не получается. Монда кертеп карыйсың, не получается. Шуңа күрә Хәзер бармы соң инде ул ышаныч? миндә үземдә ышаныч бар хәзер. Нәрсә булышты сиңа? Менә хәзер шушындый нәрсә алып килде хәзерге Менә 3 ел элек популяр. просто өйдә утырам, кич шул телефон шалтырый. Шалтырата Айрат Ильясов. Вадим ди, әйдә күрешеп алыйк әле ди. Митем әйдә. Һәм сиңа киләм ди, адресыңны әйтә әле. Килде, чыктым, өйдән яшып торабыз инде. Синең ди, әйдә җырларың ди, муеннан бит инде анда. 2-3 диск чыккан. Тамашачы да ярата инде сине, ничек концертлар белән йөрергә таба түгел дип инде. Бар, әйтәм, халык килми, әйтәм, шоу кирәк, әйтәм, шулай сөйләшеп киттек, бөтен кешегә. Монда сальто мин әйтәм, монда фонтан кирәк, монда әйтәм, төтен, утлар, сикре, пәри туй кирәк, әйтәм, мин әйтәм, алай булдыра алмыйм. Үзеңне яхшыртырга кирәк, ябыгырга кирәк анда һәм башкасы. Мин как естаю, Вадим ди. Давай булай әйтәбез ди. Әйдә ди, мин сиңа программа язам ди. Шоу түгел дип, концерт дип куябыз ди, и халык киләчәк ди. Айрат әйтәм ди, булмый инде дип, шулай сөйләшеп куйганда, килә дип, шунда кул бирешеп эшләдегез. Без аны шул көнне сөйләштек тә, Айрат миңа сценарийларны әйтеп, менә шушы үземнең тормышта булган шушы нәрсәгә сөйләдем бит. Шуларны бөтенесен дә язып, нитеп, шуларны бер җырларның тәртибен түзеп, 2 көн пирамида куйган шыгырым тулы. Айрат молодец име? Менә миңа Афәрин. Һәр Һәр кешегә бер шундый, һәр кешегә тормышында билгеле бер этапта шундый бер Айрат кирәк. Этәреп җибәрә торган шулай бит. Без менә быел да менә 3нче ел рәттән шоу Айрат тоже Айваз Садыров белән яздылар быелгы программаны. Менә репетициялар куеп 5 көн Казанны гөрләттек 12 концертлар залында.
Ай-ай. Вадим, бу бит инде хыялга атлау дигән сүз име һәм син хәзер үзеңнең хыялыңа ирештең, син Татарстанның халык артисты. Мәркәзебездә 5 концерт куясың, 5 көн концерт һәм кая гына һәм алар дәррәү уза. Анда кешеләр ургылып килә бөтенесе, солдат бөтен җирдә. Һәм хәзер үзеңә нинди максатлар куясың син? Мен вообще мақсат қойып еші тұрған кіші түгі. План құрып, мақсатлар білен мен нешем, мен қияллар бар. Но менің қияллар тұрмышқа ашмай қалмай, конечно, анса да бар. Но керегінен алда, етемей, бұл бітіне көптен боласай бер. Менің білен оқыған сәхнеге шыққан кішілер көптен енді популяр жыршылар болып, бітінде артистлар болып. Ни өчен шушы үз-үзеңә ышаныч җитмәде дип уйлыйсың сен? Кем білген енді? Ну сине бит гел мактыйлар иде инде. Мақтауны мен қабыл ете алмайм, мен командаган. Шанмый мен ол мақтау. Мен шаммын да, тұйық шаммын да түге. Юк, нәрсәдер бирми инде, алга таба тәргеш бирми. Менә. Нәрсә бирә сиңа үз-үзеңә ышаныч менә шушы? Мен әйтим, менә бу айратның бу килеп менә шушы эшләр китүнең дә төп сәбәпче арамыйм әнидер дип уйлыйм мен. Әни киткәч, әни үлгәннән соң мин шул хәтле биткән төшенкелеккә бирелеп, тоже мин бик авыр кичердем. Мин аны кичердем дип әйтү ул дөрес түгел. Гомерлек яра. Гомерлек инде ул минем белән калган, ул минем белән үзем киткәнче үзем белән булачак инде ул. Менә миннән көләләр инде нәрсә сөйлисең син? Миңа әни белән булышып яталар дип уйлыйм. Әле дә шушы 5 көн концертларны куярга. Вообще мин шул только шул. Синең әниң белән элемтә бик тыгыз име, теге бик ни. Ну, Әни малае иде. әни малайы. Юк, әйтәләр бит менә син кемгә күбрәк ошаган, әтигәме, әнигәме? Ну, мен шоу буенча, гәүдә төзелеше буенча да әнигә ошаган дип әйтәләр. 100дән әнигә ошаган характер минем әнинеке микән белмим дә. Ну, кыскасы бик авыр булды инде менә шул мин уйлыйм, әнигә булышып яталар миңа дип. Кайбер кешегә әйтсәң, ти уже әйтүнең мәгънәсе дә юк инде. Ну, барыбер ти кай вакытта сөйлисе килә ишин дә әйтеп куясы килә менә. Бу миңа әни җибәргән бәхет интер инде дип. Нәрсә сөйләйсең соң син дип. Ну, үз башыннан күчермәгән кеше, аны тоймаган кеше аны аңлый алмый инде ул. Менә шул Риза бәхил булып киткәндә шундый хәл була. Марина. Дуа булып барсын инде. Дуа булып барсын һәм сөенеп ятсын. Ул миңа һаман төшкә керсә дә, улым мин сине саклап йөртәм, әмма дип шулай матур. Шулай дип әйтә. Шулай иттереп. Шуннан да шулайдыр әле. Ул Вадим аны ничә яшь булуына карамастан авыр дип әйтәләр. Менә теге әлбәттә яшьлек киткән бигрәк үкенечле ничектер, бик иртә киткән кебек. Теге шушы күрмәгән кебек, син шушы бәхетне 5 көн концертлар залында булуыңны күрмәгән кебек. Шуны күрсә бигрәк булыр иде дип уйлап менә шуны күреп ят. Но мин шуңа ышанам, күреп ята дип ышанам. Менә шул вакытта интервьюлар биргән вакытта да еш кына әйтәсең, менә әти бер кайчан да мине мактаганы булмады. Менә бер кайчан да әйтмәде. Менә ул интервьюларны ул бит карый инде, барыбер карамый түгел, кеше үз баласын карый. Аннан соң караганнан соң мактарга өлгермәдеме әле? Аны миңа әйтмәскә кушты инде бүтән. Шулай дип әйтмә дип әйтте инде сиңа. Төрле кеше төрлечә аңлый бит инде. Ул аны аңлый нәрсә өчен алай иттереп. Минем әйткәнне. Баласы өчен. Минем дә ни өчен шулай дип әйткәнне аңлый мин бит инде аны гаепләп әйтмим. Гаеп ничек бар ул бит? Читтән килеп әйтүче кешеләр бар инде менә синең малаең сине шулай дип әйтә дип. Аны өйрәтмәләр инде. Юк, ул чынлыктан мин уйлыйм, минем дә шулай молодец дип әйткәннәр бик хәтерләмим. Доброжелательләр бар инде ул. Юк, минем әйтәсем килә, менә шул килеп әйткәннән соң кайчагында кайберәүләр була бит, шулай әйтә башлаган. Бәлки булгандыр дип. Но менә мин дә хәтерләмим, миңа не булдырасың, молодец дип әйткән. Мин юк андый сүзләрне юкмы Безнең сезнең дә поколениегә шулай татарларда шулай инде. Потому что аларга әйтмәгәннәр, алар белмиләр. Вадим, бит син башыннан ук тапшыруның әйттең, ышаныч юк, амнары син әйттең шундый бер җөмлә. Хәзер мин үземә ышанам дидең. Менә кайсы моментта булды ул менә шулай. Мин хәзер үземә ышанам. Всё. Менә баш миенә шушы айрат белән сөешкәннән соң шул концертлардан. Без бер төркем булдырдык. Менә шулар миңа кил әйтеп килделәр. Вадим, була. Всё, ничә яшисең ул вакытта? Ничә яшисең? 3 ел элек. 3 ел элек кенә Ничә әле яшисең бу. хәзер? 39. 36 булган инде. Менә ышаныч туды Вадим кешенең. була. Мәйтә айрат билет сатыламы? Сатыла дим. Менә шушыны шулай иттереп сөйлисең, калып көләм. Көлә. Ана шулай була.
Шунда аңлаган сен үзеңне офигенный мужик. Кызлар, менә ул бит шок каткыч, сәхнәгә карыйсың, нәрсә генә эшләми кешеләр шок каттырыр өчен, чыннан да үзләреннән сикереп чыгалар, нәрсә генә тырышмыйлар. Ул чыннан да сәхнә бәлки шуны таләп тә итәдер инде. Без бит башка илләрнекендә федераль каналлардан да карыйбыз. Ә Вадимның минем өчен ул ниндидер үзенә бер күрә уникум. Ул бит чыккач та теге кешеләр бит инде бөтенесе бер төрле үзен тота. Вадим ничек бар? Һәм еллар узу белән ул ничектер үзгәрми кебек. Менә монда килгәч тә безнең монда кызлар әзрәк кенә уны әйтәбез, рәтлибез дигәч, пудраны юк, миңа кирәк түгел. Ул һәрнәрсә ул үзенә тугры булып кала ничектер. Бирешми. Минем иң яратмаган әйберем ясалмалык. Менә син моны бик Мин яратмыйм ясалмалыкны. Мин яратмыйм минем белән спор итүне, һәм нәрсәдер доказывать итүләрен миңа. Синеңчә булсын бөтенесе дә. Син шулай әйткәнсең икән, всё. Юк, минемчә генә түгел, барыбер кулак саласың бит инде, кешене тыңлыйсың барыбер. Ну бәхәсләшмә. Ну бәхәсләшмә. И менә мин әйтәм икән, шушындый төсле ул, менә бу Менә бу кара булса. Әйтмә серый дип аңа. Менә шу Менә социаль челтәрләрдә дә кешеләр бит инде үзеннән яхшырак булырга тырыша чынлыкта. Барыбер сәхнәнең үзенең законнары бар. Кешеләр менә бу ясалмалык законнарына ияләшә кебек. Ничек син шушы дулкынга алмыйсың? Мин күргәнем бар трендлар, син биепләр аласың, теге тренд биюләрен. Төркемдәге кызлар әйтә. Әйдә, Вадим Борисович, пожалуйста, шуны эшләгәнне әйбәт зайдет залетит. Карышылынды. Шуңа күрә генә кирәк булган өчен эшләнгән. Түгел бу, име? Кирәк булган өчен эшләнгән эш кенә инде ул. Туктагыз әле, бер заманны бит мин ишеттем, Вадим Захаров имештер ябыгырга җыена икән. Нәрсәдер эшли ул анда, ашамыймы, әллә спорт белән шөгыльләнә булдымы андый чор? Мин 3 кило элек 143 кило идем. Хәзер күпме? 112. О! Субханалла. Кулчабыйга әле молодец, бу зур хезмәт. Ничек Вадим шулай ябык булды? Дөресен әйтимме? 3 килога ябыгасың бар. Майя Плесецкая әйткән бит, не жрать дигән. Менә авызыңны ябып куясың да. Только шул гына. Да, шул гына булыша да. Эх, Ябыгыр өчен арак эчмәскә кирәк. Юк, шунда әйтәм. Yo, men ишеткәнем бар, андый кеше шулай дип әйткәннәр. Юк, арак стөгез акысын симертәдер. Юк, бөтенләй ишмәскә кирәк, кызык булды. Не рекомендуем, советуем. Менә ну барыбер мин үземне әйтәм бит, кулга алдым дип. Кулга алмыйча булмыйдыр уже. Миңа калса син сәламәтлек өчен ябылырга мөмкин. Теге ябык булсын өчен, кемгәдер ошар өчен Вадим тырыша дигәндә күз алдыма китерә алмыйм. Мине шул кичтә Белмим, алай димә инде. Менә кара, социаль челтәрләр ул бит инде шундый майданчык, анда кешеләрнең менә шушы идеаль картинасын яраталар. Ә син шундый натураль, син бит блогер дип әйтергә була. Син актив карап бара һәм син актив алып барасың моны. Син гомумән анда актив алып бара башлауның сәбәпчесе кем? Шулда әлегедә бая кызлармы, я булмаса үзең аңлыйсыңмы бу синең концертларыңны алып барыш ярдәм итә? Ул әзгенә менә шул ния кирип киткәч, тирәнрәк инде. Барыбер шул системада эшләгән, төркемдә эшләгән кызлар да гына әйтәләр инде, менә шулай итеп куйга әле, булай итеп языйга әле дип инде. Барыбер дә теге Күпме кирәктер дип. Яңа медиа, сиңа димәк, моның өчен кирәк түгел телевидениегә барырга. Синең җанатарларың инде монда утыралар бөтенесе, син турыдан-туры аларга мәгълүматны җиткерә аласың. Җырларыңны менә сайлаган вакытта син уйлыйсыңмы, бу минем җанатарларга ошамаячак дип уйлыйсыңмы, я булмаса? Мин кешегә ошасын дип бер вакытта җыр язган юк. Ул менә композиторлар, авторлар җибәрәләр җырны, кил җибәреп торалар инде алар көнгә, ул уны алып килергә мөмкин. Шулай угыймы? Килә, әле монда килгәндә генә менә мин җәяү килдем моннан. Бер карту 3 җыр җибәрделәр шул арада гына. Берәрсе бармысың нормально? Юк. Юк угыймы? Җырны күп үпкәлиләр, күбесе ничә менә аны җырлыйсың, менә минеке нәрсәсе белән шомый. Ну мен әйтәм, шомый. Всё. Аны тыңлап жүрүп 1-3 көн диләр. Юк инде ул Мен әйтәм, ул җыр беренче нотасын аның ишетәсең дә, ул үзе синең ул аны тоемлау бик кирәк җырчы кешегә дип уйлыйм мин. Гел әйтәм аны репертуарны сөйләп бирергә кирәк аны.
Менә шул беренче нотасына ошаса ошый ул, ошамаса юк. Ул синең җырың түгел. Менә Фирза Рабиә әйтә бит, мен шигырьне бер укыйм, җыр язылса языла, язылмаса мин шигырьгә үтә алмыйм дип. Минем дә ничектер шулай шикелле. Бу минем фикерем. Ким кеше өчен теге җавап бирә алмыйм. Может, кеше 3-4 көн бер атна тыңлап йөридер, халыкка шармы икән бу дип уйлап йөридер. Шулай да. Башта сүзләргә карыйсыңмы или көйгәме? Ул уже тәңгәр килергә тиеш ул. Мин дә шулай дип. Ул бер-берсенә ятмаса ул уже әйтәм бит ул шамый икән, шамый инде. Башка кеше башкаруында бармы? Бу җыр ул җырлый мәсәлән, син аңлыйсың, ул синеке түгел, бу бит минеке иптәш дип. Алай дип әйткән җырлар бар. Бардыр инде. Барып сугышып шул җырны Менә бу алып. җыр миңа нишләп эләкмәде икән дип ни бар. Теге авторлар бит язгачаларга күп кешегә җибәрәләр бер юлы. Их, мен әйтәм, тыңлап соңрак интернет тормаган вакыт була. Яңа тыңлыйсың да, язасың да, мен әйтәм, алдылармы? Алдылар. Ул синеке булган. Менә Салават Зәкиевичнең җырларын бит инде син шулай ук башкарасың хәзер, име? Башка кешенекеләрне дә аласың. Менә Салават абыйның миңа шул бер быел программага да алдым, бер җырын үзе җырламый, әрәм булып ята. Үзе дә каршы килми инде ул, җырлагыз ди, сорап җырлагыз ди. Сорап, үзеннән сорап, аның рөхсәте белән авторларыннан инде рөхсәт сорап әлбәттә. Шулай иттереп быел тагын бер җырын Салават абыйның программага кертtik. Узган ел мин Шәфкать туташы дигән җырын керткән идем аның. Ул безнең ни белән туры киләдер, теге безнең анда больница юлларын топтадым дигән бер өлеш бар, һәм шуннан соң Яхшы бәйләнеп китә. шул шуңа бәйләп җибәргә безгә шул җыр кирәк, ул шуның өчен җырланды. Быел Бер мәхәббәт турында бер җыры. Вадим, менә бу Салават Зәкиевич дигәннән бар бит шундый үрләр, син менә шундый үрләргә җиткәч, үзеңә ниндидер бер җиңү яулаган кебек. Безнең буын кешеләренә, минемчә, әле сезнең буын кешеләренә дә шулайдыр, име? Сезнең безнең буын. Салават Зәкиевич ул бит инде безнең теге тере легенда кебек, ул ниндидер югары бер биеклектә, аның шундый пьедестал, анда инде ул бронированный шундый урында тора инде, име? Һәм ул синең белән бергә концертлар оештыра башлады. Менә сине беренче чакыргач, нинди хисләр булды? Хис-тойгылар, нәрсәләр уйладың? Менә яшерен батырын түгел инде, кичкенәдән безнең өчен Салават абыйга җырчый иде. Шул инде бердән-бер. Миңа шундый тәкъдим булды, оештыручылар тарафыннан Салават белән бергә концерт оештыру Уфада дигән тәкъдим булды да. Мен әйтәм, Салават абый каршы булмаса, мин каршы түгел дип әйттем дигән инде. Салават абый да риза булган. Сезне чакырдылар икегезне бергә. Оештыручылар шулай оештырдылар да. Уфада булды бу хәл. Уңышлы узды. Ул бик уңышлы узды ул. Без аны һәм Казанда да үткәрергә уйлаган идек, безнең килеп чыкмады. Ну, буладыр инде. Андый зур зал юк әлегә Казанда. Бар, залда Хикмәт залда түгел. Минем үземнең концертым куелган иде якында арада. Һәм уже менә шул концерттан соң уже көз көне менә сентябрь аенда буласы концертлар. Мен әйтәм, мин уйладым, теге халык инде һаман мен әйтәм, күрдек бит инде, бардык бит инде дип. Монда дөресен әйтеп сөйләшәбез ичендә. Без монда бар тик шулай сөйләшәбез. Шулай дип уйларлар дип мин әйтмәдем инде. Алар аннарысын Әнвәр белән куйдылармы Казанда? Шул булды. Әле Вадим концертлардан соң да менә синең алга таба минемчә мин бик теләп бар идем, андый концертларда. Уфада Салават абый җыйды күп артистларны, ул Уфа арена зур Бостор районында концерт, туган көн концерты булды аның 10 январь көнне булды. Безнең уже минем дә чакырылды идем, но безнең уже 2 көн онысы 9-10 январьның үземнең концертлары, өстәмә концертлары бу. Мин анда бара алмадым инде. Рөстәм Закиров кунак булып килгәне, халык арасыннан сәхнәгә чыгып, Рөстәм абый әйтте, Вадим ди, 25 ел эчендә Салават Зәкиевичне үз туган көнен Уфага үткәрергә җибәреп, аның туган көнендә Казанда концерт куйган җырчы юк әле. Аның онысы туган көне. Нинди менә үзенең хисләр булды соң, ул сине чакыргач, башта бераз гына барыбер бит инде ул син аның белән күпме ел сәхнәдә очрашкансыңдыр инде 100 мәртәбә. Ну барыбер факт булып кала бит. Аның бөтен җырларын беләсең инде сен. Ул бит инде тарих. Мен күбрәк элекке җырларын беләм. Шулар турында әйтәм. Элекке җырларын беләм. Менә шул 96-нчы еллар, 95, менә шул еллар матур җырлар. Әлбәттә, мин ни булды? Без аны теге
видеоға да яздырдық ол концертіне айтам қалсын истәлік болып деп енді бүтін кішіге де бүтін жыршыға да тәтімей бит енді барыбір да ондай бәхет. Сен тағын кімнің белән шулай теләр идең? Мен ғұмыр ойламаған едім айтам екі кіші бір концерт қоярмын деп алай. Ул бүтінде шыннан да шаққатқыш. Мен аны көргеш шулай ук шаққаттым. Мен айтам, бір қашан да ойламас идем. Менә бу ике кеше нәрсә берләштерде икән дип күптән сорыйсым килеп йөрийде шушы концертны һәм Уфада, Казанда да түгел бит әле. Ну, Уфа Башкортстан тамашачылары алар шулай ук алар бик жылы безнең яктагы тамашачылар бик аерылар. Анда җиңелрәк кабул итәләр кебек. Ихласлырак, Гадилрәк. гадилрәк, менә шундый. Ул кадәр таләпчән түгел анда, әйме? Салават абый инде чыкты да сәхнәгә, мин сезгә Вадим Захаровны алып килдем дип шулай халыкны итеп каршы алды инде. Әйбәт матур булды инде. Мактанып та әйтәмдер инде, күбесен мактанаса килә бит инде. Вадим булган әйберне, мондый әйберне инде мактамыйшы мөмкин түгел. Әле Салават абый белән бергә концерт оештырган башка кешене сез беләсезме? Мин Бар, анды аның студентлары белән берничә концертлар. Ну, студентлары белән Башка бәлки. нәрсә. Ансы башкарак нәрсә. Шулай итеп кабул итүегез вообще приятно булды. Без шынап горурланып, сөенеп торабыз синең шушы уңышларыңа. Ә син үзеңә карата таләпчәнме? Юк. Юк? Юктыр дип уйлыйм. Мин бераз әзрәк ялкаурак үземә карата. Микән ялкаулыктан да түгелдер инде ул. Үзеңне кабул итәсең. Теге Ничек менә бар? бер нинди выступление ошамады дигән. Үземне сүгәм инде, Фикер. үземне сүгәм. Мин канәгать. Ну, өстендә Менә шәмсең. фикер үзгәрә, син белән телефоннан да сөйләшкәндә сөйләшеп алдырыйм. Ничектер менә берничә ел элек фикер бүтән төрле булса, уже менә 5-6 ел узган икенче төрле менә уйлыйм мин. Теге Нәрсәләр мәсәлән? канәгать кеше мин үземне бик канәгатьтер дип уйлыйм. Әйе. Уйлыйм инде мин. Ну шул вакытта үземнән канәгать тә түгел шикелле. Мин тавыш яздыручы Илдарга да, Адилга да әйтәм инде. Мәйтәм стенага карап җырлый алмыйм мин әйтәм. Миңа халык кирәк. Кемдер пошва дия торган. Энергиясын кешене. Әйе, аны алар. биреп булмый. Вадим ди, менә бу анда бит инде студияда языласың, бар вакыт нитә иркен дип әйтәм инде, теге сәхнәгә чыгып 3 минут җырлыйсың бит инде. Әйе. Мин нитә алмыйм, биреп бетерә алмыйм мин җырны менә яздырганда. Вадим, нарысың теге кешегә тыңлатасың да, ничек менә бу җирен булайрак иттер бурып җибәрмә. Мен яздыра алмыйм, мен җырлый алмыйм аны. Шуңа күрә миңа халык алдына чыгып җырлау ул икенче. Аларның энергиясын Әйе, менә шул теге үземнән канәгать түгел дигәннән генә әйтәм инде. Менә шул мәсәлән шушы җырны тыңлаган чакта да менә шулай булса, әйбәтрәк буласы булган бит инде бу дип тә куям инде. Вадим, әмнә безнең тапшыру 30, 40, 50 дип аталаймы? Без гомумән 20 яшьлекләр хакында да сөйләшеп алабыз, 60 яшьлекләр хакында да. Менә син әгәр дә 20 яшьлек Вадимга хәзер инде киңәшләр әйтеп булса, чөнки әйтик, проблема шул калырга мөмкин. Гомумән без тапшыруда үзебез өчен шуны ачтык. Бер үк тема, бер үк ситуация төрле яшьтә, төрле күзлектән карала. Менә 20 яшьтә үзеңә нәрсә дип әйтерсең? Мин нәрсәләрдә ялгышкан булгансың икән син? Искә төшерсәң, менә бу ялгыш фикер булган икән. Хәзер мин аны аңлыйм дип мәсәлән. Я булмаса, бу дөрес булган икән, юкка борчылганмын дип мәсәлән. Менә хәзерге акылым булып шул яшькә кайтсам, 20 яшькә. мин әйтерим, мин әйтәм, мин ул уку йортына укырга бармыйм дип. Менә мәсәлән. Миңа кирәк менә шулай югары уку белем йорты. Мин бәлки теге күбрәк иттереп белешкән булыр идем монда ничек укыталар. Бу уку йортында ничек укыталар менә шуны дип уйлыйм инде. Алдан әзерләнергә. Әрәмгә узмасын өчен. Шулай кирәк. Знаешь, кирәк шулай. Менә шулай булгандыр инде. Мин Белеп булмый ничек дөресрәк, әйме? 30 яшькә нәрсә әйтер идең? 30 яшьлек Вадимга. Хәзер бит инде 30 яшьлек Вадимга мин әйтерим, Вадим яшәр өчен генә аша өчен яшәмә дип. Менә шул вакытларга әйләнеп кайтсак, ул таптаган больница юлларыннан, ул галәмәтләр булып бетте, ул ярар ансысы. Менә самолет көтеп тора, нигә? Очырга кирәк Төмәнгә. Төмәнгә очырга кирәк, байрам барам аэропортка. Лектереп алды, нәрсәдер, мәйтәм, мин хәмәйтәм, РКБдан барам, мәйтәм, мин хәмәйтәм монда керәм. Или уже шулай каты авырта, мәйтәм, или самолетта үләрм, мәйтәм. Тегендә уже бармый калырга да ярамый, анда да көтәләр уже. Сойлау. Менә нишләргә? Бетәр, бәлки узар дигән булсам,
узмаган булган булыр ие. Кірдіңмі РКБ-ға? Онда мені реанимацияда 2 күн яткырып, ішлеріне тиішіп, онда... Нәрсе болған? Жылчный, что ли? Мене не жиылған, жеткісін, шундай өзіме не әзірәк енді Вадим етім давай құлға ал деп, сенің... Әліп оңлапта, бұл оларға керек бет ол сенің негіне мускул ғана шулай оламы, жүрек ме, башқа жер ме, біліп болмай. Ол бет бір гіне күн болмағанын ұлданлар уже. Бек. Орта берген Ауыртып жүргенне мен обезболивающий қода тадырым да, шулай тіршеп кетедір. Төмендәгеләр нәрсә диде? Кімдер көп кәләді? Нәйші? Ойыштырушылар бар бет Сен енді. исен қалдың. Ярар, икенші жолы міне неше киттіріп келерсің деген кішілер де болғалады. Икенші жолы неше келерге міне. Асы да бар өтер яның. Бардың мұсын төменгенлары? Ойынды, ол бит концерті енді. Біздің мұнда тапшыруда біз 40 яшьліклер еш келе, чөнки безнең буын кешеләре, менә миңа айруча ул шундый кызык, 40 яшьне без бит айрым бер, белим 30 яшькә ул кадәр борчылалар микән? Минем үз борчылуларым булды бугай. 40 яшьтә ул ниндидер теге урта яшь кризисы белән дә бәйләнә, ниндидер 40 яшь үзенең шундый сүзе, ниндидер безгә басым ясыймысың 40 яшькә җиткәнче теге бу булырга тиеш дигән ниндидер уйлар бар. Менә син 40 яшькә нинди хисләр белән киләсең? Нәрсәләр буенча син канәгать, нәрсәләр буенча әле менә бу 50-гә кадәр без бит инде хәзер Вадим син күз аңлап китерәсеңме? Без бит 50-гә китәбез инде хәзер. Минем бер бик якын Вадим тебе уже 50 скоро. Вадим шуның хәтле кешеләргә ышанма дип әйтер менә. Әле дә. Бик ничек шулай ышанасың син ышанырга әйтеп бар. Ничек шулай бик еш гашыйк буласың син Вадим дип әйтер. Сен еш гашыйк буласың. Юк инде вообще сәнгать кешесе бит Хис. Biz bütün bizge bir okutuş ettiler ya ismi bile emin değil süt okuğanda. Soksuz bütün normal kişi ol. Ertenge saat 8 yaşka var da keşke daha düşte koyta. Bizdeki bir işte başlanağına işeri keşke. Yol günlerinde ele gitmeseyim. Beyram günlerinde. Nite beytemeyin. Ben bir uzun bir hisli kişi. Mesela şunun bir motor min koyur vakitte sin şu yerdir diye beyterim. Motor ağaç mı yapayım ama işin asıklanmıyor bulayındı. Ol bir ben artık özümde şu artık hisserektir diye söyleyeyim. Şunu ezerek tuktatarak Sen artık hisli bulmasan sen Vadim Zakharov bulasыңмысың, Vadim? Bulmayı. O bir tabiatten bir. Sen 40 yaşka kirəsən bir deyen гаиләң белән. Sen 3 kız әтисе. Sen cennetkə indi. Мен шулайды. Тебе обеспечен нәселер Мен айтам, сіз мені жібермекші боласыздар. Әлі үметтем ішінде баланы байқабастыра керек, үстіре керек. Кішкенесіне қазір көп мө болды енді? 6 ай бола. Шоғыра мені әлі? Улеш, кішкене бітер бұл. Кішкене интемлі шағы. Бүтін сізінде. 4 яш, ортаншысына 7 яш. Бүтінай бір по фэншую. 6 ай интемлі шағы қазір, шондай пирожочек шақлары. Мен қайтып кіргендер өзім генә беләм инде қашан қайтып кіремде, қашан сүйем, қашан булмас. Сен аларға матур сүзләр әйтәсең, алар белән булганда нәрсә бирергә тырышасың? Олысы белән әзрәк катырак булырга туры килә. Чөнки яше деген менә 14 яш. Монда. Пубертат. Ярамаганы белән. Кызларга ярамый каты булыр. Әнисе каты булсын. Ярамаганы белән. Әнисе миннән дә катырак. Вадим, әнисе каты булсын, син булма. Мен постоянно түгелин, аны бары Син булды. әти кеше булмады, что? Кая бара, чыкмыйсың? Юк инде. Кызлар пубертат вакытында төрлечә булырга мөмкин. Һәм ничек ярамый? Юк, әти кешегә ярамый. Менә Аннары бит ул ияләшә дәйме, шундый ук строгий таба үзенә. Сам знаю. Бәхәсләшмә минем белән, ярамый минем белән. Ярамый. Гафу итегез, Вадим. Вадим, син үз гаиләңдә алган нәрсәне җиткергә теләр идең үз балаларыңа? Менә миңа шушыны бирделәр, менә шушы төп дөрес сыйфатлар. Һәм мин аны балаларыма бирергә теләр идем дигән ниндидер. Тыңлый белергә кирәк. Кешене ишетә белергә, кешенең яхшы ягын күрә белергә кирәк. Менә кай вакыт Шырашасың тек бер кеше белән. Әми сезне шул вакытта күргәнем. Сез монда ярагыгыз дип. Әйтәм син кешенең яхшы ягын күрә бел. Аны әйтәм. Нигә әйтергә аныйм? Аны килеп именно әйтергә кирәк. Әйтергә инде аныйм. Әйтергә кирәк. Белгәнсең, күргәнсең. Дус егет минем
Гүл мен айтайды енді. Менә сиңа күп нашарлыклар эшләй, һәм сиңа яхшы ягы бар дип әйтәсең дип инде. Ник мәйтәм ничегендә аның бит инде яхшы ягы да бар. Ул бит инде ашар түгел, ул бит инде барыбер ул кеше белән аралашасың син кайсыдыр вакытында үзеңнең гомереңне. Ну беренче булмый инде. Кешенең теге нәрсәдер эшләячәген, эшләмәячәген син белә алмыйсың берничектәге. Үзгәрә бит кеше. Шуның кебек. Менә шул шундый хәлләр. Балаларга шуны бирәсең килә синең төп сыйфат. Гади булып калырга, үзгәрмәскә. Но шул вакытта алданмаска. Бер сорау бирәм, Вадим, сорасы килә. Менә кара, син ясалмалыкны яратмыйсың, име? Хәзер бит инде хатын-кызлар тырышалар үзләренең өстендә, име? Без түгел, без андый нигә кермибез. Без иреннәрен кабарталар, без ул кадәр булдыклы түгелбез. Беренчедән синең хатының бар, һәм 3 кызың бар. Син шундый хатын-кызлар дөньясында яшисең, име? Вот что ты как ты разрешать будешь? Тышкы шибәрлек ясалмалык турында бармый бит сүз. Нәрсә? Ярый что ли ясарга? Ярыймы? Әзгенә ярый кызлар. Артыгын Мин сорадым сезгә җавап, пожалуйста. Шама белән, име? Шама белән генә. Моны ясатып, әнә татуировка. Ярамыймы? Каршысыз бармы? Битергә. Ана бит нормально, бик матур. Ну кемгәдер матур. Иҗат. Куйган матур итеп. Ал ситуация яраймы? Адекватный ситуация. Нәрсә калды? Гади булып калырга, наверное. Ясалмалык ул. Нинди ул ички Мин ясалмалык? әйтеп, ички ясалмалык турында сүз бар, менә. 200 Синең белән булай, башка җирдә булай. Бер төрле сөйләшә. Ул турыда түгел. Анда ясалмалык күпме эстрадада бүгенге көндә? Ничә булмаса инде. Күп, тормышта күп ясалмалык. Син еш әйтәсең Ул кирәктер ул. Менә эзгенә яны ясалмага да кирәктер. Кешеңдә бит төрлесе бар. Әйе. Менә Вадим, кара, шундый сүз бар, име? Сәхнәдә чын ташлар, чын бриллиантлар ялтырамы, име? Теге бижутери, стразалар, шундый очсыз диләр, алар сәхнәдә ялтырыйлар, ул күренәләр алар. Менә син әйттең дә, әзгенә кирәктер ул теге иҗатта, име, сәхнәдә шундый әйберләр. Менә син шундый гына кабул итәсең, име, теге сәхнәдә. Тормышта син сразу сизәсеңме кешенең ясалмай икән? Конечно, сизәм инде. Прям менә шулай карыйсың да, бер карыйсың да сизәсеңме? Сразу сизәм. Сизелә бит. Кыныч кеше син. Тем более татар эстрадасында кем-кемнең күтен ялаган күреп торабыз. Женем семи минем олай менә шулай. Уже утыра башлады. Ай, ди кызым. Мин андый кеше янда Нәрсә туламый. күрсәтә дип торам, әйтәм, җырлап җибәрәбез. Я шундый кеше улай. Артык артистланган кешеләр. Артистлану дияр инде. Ул бит артистлар гына түгел, ул гади кешеләр дә шундый булырга мөмкин. Бар бит шундый кешеләр. Нормальный булырга кирәк. Салам, төрле әйтәләр, салам кыстырып сөйләшү. Ничек тагын инде сүз бар әле. Дөрес әйтәсез. Хәмдә апа бик сәхнәдә әйтеп аттылар мисында, чабада кайтарып йөрүчеләр дип. Ну шул ук вакытта сиңа каршы да әйткән кешене яратмыйсың син, теге Каршы әйткән кешене яратмыйм. Мин дөрес булсам, менә ул миңа, менә минеке дөрес, аныкы дөрес, ну уларны доказывать итте, что аныкы дөрес. Но мин беләм, что минеке дөрес. Минеке дөрес булмаса, мин үземдә любой кеше любой гафу итәм мин. Миңа проблема түгел, мин хатын белән әйткәләшсәк тә миңа килеп гафу итә, чөнки көчле кеше генә гафу итә белә. Әйе, бу чыннан да шулай. Да, мин җиңдем дигән кеше минем өчен не ул. Мин Ул инде җиңелгән кеше булып җиңелгән, чыга. конечно. Менә шушы әйләнеп кайтып, хәзер уңышсызлыкларга синең бу уңышсызлыклар инде арта җитәрлек булды дисең, алар сиңа чыннан да ярдәм иткән, бүген Аллага шөкер синең тормышың. Алга таба синне нәрсә куркыта? Менә 50 яшь турында сөйләшәбез бит алга таба. Син нәрсәләрдән үзеңә читләтергә Венера сиңа шундый сорау бирәсеңме? Әйе. Әлеге сорауга дөрес җавап юк. Аның өчен уйланырга кирәк. Менә син аны Яраткан ат души менә яраткан син дип торган кешеләрне югалтудан. Менә бер тапкыр шулай берне кичерәсең, име? Менә мин әнинең китүен беләм, мин андый хәсрәтне бүтән кичерә алмамын шикелле менә. Ул күтәрә алмаслык сынау кирәк түгел. Менә шундый әйбердән куркам менә реально. Күп сөйләшергә дә куркам менә. Шундый ниндидер бер связь бардыр шикелле. Кайбер кешегә бит барыбер менә. Любой нәрсә әйтеп ычкындыра может. Мин монда бит туктап әйтәм, Алла бабай, нәрсә диерме икән менә. Зөһрә апа Мына бик хөрмәттә мин Шәрифуллина. Ул безгә әйтә, Вадим, әйберең булса да, булган әйбереңне бармыйм дип әйтмә. Юкта дип әйтмә. Мин шул яклы күбрәк. Менә шушы ничә ел, 20 елга якын, быел 19 ел булам инде.
icat etүү dövründe barır köpmedir nihayet kayıklandık, nindidir gıybret aldık, kimdendir örnek aldık, kimdendir anın kirekmegen kişilerde şolay kirek bolgandır. Бүгінге сен қанағат 40 яшқа қанағат болып кіресің. Elbette kanaga men bütün ömrüm var, men motor yaşayım, men timine şol vakıtta şolay işleyen bulsam degen eberler bar indi. Har bir kişinin bardır indi nişe bulmasın indi. Men aytam men şol vakıtta men aytam bulay bulgan bolsa Өкінішілер. бар, ул шуңа күрә мин Күпме вакыт узды инде? 2-3 ел мартта була. Әле шулай гына име. 57 яши, яни. 2 яш. Быел 60 яшь тулган булам. 25-05-25. Әле истә кул. Шуны моторда ата булган булыр икән бу дип. Яни мин каберләрен мотор итеп эшләтеп куйдым менә быел. Туган көненә юбилейна җитештерергә кирәк дип. Молодец. Менә шундый хәл. Ул барыбер яши бит, ул синдә яши, синең кызларыңда яши. Шулай Ул без хәтта без монда да аны сизәбез кебек. Менә безнең утлар монда төшә, аның турында сөйләшкән вакытта инде мистика кебек хәтта шаккатмалы. Вадим, дөньяга гомумән карашыңны үзгәрткән 3 шәхес, я булмаса 3 китап, я фильм, я вакыйга. Бәлки бер шәрне әйтеп чыгырсың. Бәлки инде вакыйгалар тормышка Истә калган. истә калган. Спонтанлыгын айта алмыйм инде булай. Кайсы менә шул дип инде. Тормышка карашың үзгә. Әйдә бер-ике кешене генә искә төшер, тормышка карашың үзгәрткән кешеләр. Әниең? Венера апа бит инде менә барып җибәргән. Әйе. Юлга күреп нитеп, бу егет урамда йөрергә тиеш Әйе, түгел. Марина апа, әниең име? Алар шулай дип атап була инде. Мине бит Ифага конкурсларга да бүтүн җиргә әти йөртте. Мен ул әти бит инде ул Зур роль уйнаган инде. Бик зур роль уйнады әлбәттә. Ул иреммәде, монда конкурска барасы булса ул тотып китәдер. Мен бит авылдан бара кирәк, әле ул район белән качанда районга барып җитәргә кирәк. Аны Ул бит аны училищедан алып киткән. Документлар төяп Үзе йөрткән, сүгәсе булса Оннары тагын кире Казанга алып килгән Венера апа янына институтка. Күпме Ул яхшы, ышанган күпме инде кешеләр малайына булган дип синең карады. тормышыңда? ышаныч булган, ничә Ышаныч булмасын. булган инде малайына, иә. Һәм Шундый хәзер- җитди кеше булгач, нишләп инде миннән әйбәт бала туган бит инде, минем улым бит инде, ул минем горурлыгым булырга тиеш дип ул ышанган. Ул концертлардан соң нәрсә дип әйтә сиңа менә? Ул концертка алып барасыңдыр бит инде син аны. Исеме яңгырый бит. Захар. Юк, инде менә шул түгел, ул бит күрә. Мин гафу итегез, Вадимга кебек кул чапкан тамашачыны күргәнем юк. Аңа менә булай чабалар, менә булай. Һәм сызгыралар, апалар сызгыра, апалар сызгыра. Билләхи, менә мин үзем 100 мәртәбә сәхнәдән сизгәнем бар әле, сәхнәдән гадәттә алай сизмисең. Безнең әти белән алай тирән ярга кирип китеп алып сөйләшеп утырган, сөйләшкән юк. Бәлки әле 50 яшькә кадәр менә шушы эшләрне эшләп бетерәсе бардыр шулай бит. Кызганыч. Әллә инде сораулар бирермен дигән идем. Вообще мәхәббәт тарихын исрармын дигән идем. 30-40-50. Шәһәр үзәгендә сан түгел мәгънә мөһим авторы компаниясе үзенчәлекле объектлар булдыра. Бу шәһәребезнең әһәмиятле урыннарындагы 4 югары класслы клуб йорты. Петербургск урамында, Астрономический урамында һәм Бишбалта бистәсендәге Большая урамында. Авторы һәр чак детальләргә зур игътибар. 30-40-50. Вадим, безнең тапшыруны тәмамлар алдыннан мөмкинме без синнән шундый бер җыр сорасак? Менә синең төрле тормышның төрле мизгелләре була бит, име? Һәм машинада үзең генә калганда бәлки җырлап җибәрә торган берәр шундый җырың бармы синең? Кунак килгәндә, кунак киткәндә дип әйтәм, концертта мен концертта да һәр бер концерт сайын бер концерт биткәндә халыктар алганда әйтәм, безнең алда шундый җырлар бер кенә куплет дип җырлап күрсәтәм, шуны гына. Кунак киткәндә. Sağınıpla kildik, aylar biz sizge, görüp söyleşirgeleş ol, ay küp sözünü. Söyleşkenler sayın, sözlerim arta, ayır o şajanlarmış ol, ay jarata. İşe gallarını sebirple tur, alma teger etip leş ol, ay oynarsın.
bu jırlarımını sinісinde tut. Mini sağınğanlarda şol ay jırlarsın deyip jırlap koyayım. Вадим, рахмет зор. Meni sağınğanda şoltıratığız ya. Jırlaşır. Рахмет сиңа ихласлыгың өчен, нурың өчен, барыбызны монда студиябызда жылытуың өчен тамашачылар да әлеге жылылыктын нурына туйганнардыр дип ышанасы килә. Алга таба да синең иҗат, нәрсә дип әйтәләр, иҗат чишмәң сайыкмасыңа түгел, менә шушы тыйымлауыңа югалтма. Дөньяны тыйымлауыңа, иҗатыңны тыйымлауыңа, кешеләрне тыйымлауыңа югалтма һәм бөтен эшләгән эшләрең сиңа искитмәле күп ләззәт хисләр китерсен. Менә Рәхмәт. һәрбер концерттан соң Аллаһка шөкер, мин теләгәнчә булды. Вадим молодец, дип молодец дип чыгырылды. Менә шундый сыйпап торучылар булсын. Дөньяны Янда янәшә булсын. Шакыр безне Вадим кел дигәндә. Илһам берип торучылар булсын янда Кешеләрне сөю, янәшә. дөньяны ярату синең прям йөрәгеңнән чыга, Вадим. Иҗат- И син иҗат аны иттерүчеләр. җырлап чыгарасың, шундый рәхәт сине тыңлаганда. Ой, Рәхмәт рәхмәт яусын. сиңа. Рәхмәт безгә килү. Шундый тыгыз чырыңда да Җибәрәсе вакыттан килми. килү өчен рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Без сине башка чыгарылышларда да әле көттербез. Минемчә әле ачылмаган сер сондыклар әле анда Мин калды. сезнең тапшыруны дөресен әйткәндә менә Караган юк. караган, дотыда караган җок, но мин бер үзеңне карап алдым да. Кем белән? Исең миңа шалтыратышлы вакытта әйдә. Метем нишләп йөрисең мин монда? Вача рәхәт булды иш. Рәхмәт сиңа тагын кит. Саулашабыз сезнең белән. Безгә колокольчиклар басыгыз, саклагыз. Басылы уртага иде. Нәрсә репостлар ясагыз. Тотам, бөтен нәрсә тотарга кирәк. Бүгенгә саулашабыз. Ярымы сине качаклар. Әйдә фотограф Рәхмәт, сау булыгыз.